Исәнмесез? Нәрсә ул дәhшәтле көч дигән куркыныч күренеш? Беләсезме? Ул наданлык. Бу сүзләрне Энгельс әйткән. Невежество — это демоническая сила, она еще наделает много бед дигән. Шунда наданлык бик күп бәлаләр китергән. Һәм китерәчәк. Әле дә китерә. Ни өчен моны искә төшерәм мин? Хәзер шушы дәhшәтле көч тагы да шәбәеп китте. Чөнки билем белән коралланырга теләгән кеше, белергә теләгән кеше сирәк. Информация, мәгълүмат интернеттан килә, телефоннан килә, һәм ул кызыклы формада, берәр төрле видео, кызыклы бер анекдот булып килә, мәзәк булып килә, берәр төшкергәнне күрсәтү, берәр кешенең тибеп егылганын күрсәтү, менә шул мәгълүматка әйләнә, һәм кеше шуларны карап утыра, көн-төн яшьләр шуның белән юана. Гыйлем кирәкми, чынында ул авыр гыйлемне бит, аны китапны укырга кирәк, тарихны белергә кирәк, телне өйрәнергә кирәк, ул кыен. Ни өчен шулай дип башладым бу сүземне? Юаннар көзгесендә без мәгълүмат турында түгел, калын газетларда милләт турындагы мәкаләләрне искә алам. Надан кешегә ул кирәкме? Кирәкми, әлбәттә, шуңа күрә ул безне карамый да. Шуңа күрә сез шушы тапшыруны карыйсыз икән, димәк сез надан түгел. Һәм сез моны тыңлыйсыз, кызыксынасыз. Сезнең бурыч, без шуны үтенеп сорыйбыз. Шушы наданнар очраса сезгә, бик акыллы, бик талантлы, бик шибәр, бик бай булсалар да, җиткерегез әле шушыны. Менә нинди мәгълүматлар бездә бар. Менә шундай әйберләр басыла, интернетка куела, кагазга басыла дип әйтегез. Иң мөһимнәренә генә күз салсак, менә ватаным Татарстанда Яшьләр министрлыгының беренче чыгышы, презентациясе, ягъни Яшьләр министры Дамир Фаттахов журналистлар белән очрашып, үзенең эшчәнлегенә һәм планнарына күзәтү ясаган. Анда инде районнарда 20 яшьләр үзәге барлыгын, ягъни яшьләр белән шөгыльләнәләр, миллиардларча акча бирелгән, 90-нан артык лагерьга, ремонт эшләргә, гомумән яшьләр белән дәүләт, Татарстан хөкүмәте, президенты шөгыльләнә һәм министр да куйган. Безнең сорау, татар мәсьәләсе буенча бу яшьләр ничек, яшьләр министрлыгы ничек, аның районнардагы яшьләр үзәндәге структуралар нишли? Хәзергә мәгълүмат юк. Ул булсын дигәндә яшьләр, үзебезнең яшьләр оешмаларыбыз, аерым шәхесләр мөрәҗәгать итәргә тиештер. Мөгаен шушы яшьләр министрлыгында табырга тиештер татарча белгән кешене. Тимур Сөләйманов, Җәүдәт Сөләймановның улы, Сәләттән үскән, анда урынбасар булып инде 2 ел эшли хәзер, 1 елдан артып китә бугай инде. Ул форумнарда да катнашкан, һәр ишетергә телибез. Ул Тимур Сөләйманов бәлки җиткерер безгә, яки башкалар татар мәсьәләсендә, милләтне саклау мәсьәләсендә яшьләр нәрсә эшли һәм яшьләргә өметләнеп буламы дәүләт структурасында. Дәүләтне гаепләү түгел, бәлки киресенчә, бәлки үзебезне, бәлки татар яшьләре җәмәгатьчелеген ниндидер яңгыр тидерергә кирәктер. Ни өчен без һаман менә шул структураларга зур акчалар, зур мөмкинлекләр биргән вакытта кулланырга үзебезнең тавышыбызны әйтмибез. Шуңа күрә яшьләр турында сөйләшергә, эшләргә кирәк. Шул ук темага шәһри Казанда да язма бар, яшьләргә яшьләрчә генә карап була дигән. Ягъни яшьләр бар, аларга мөнәсәбәт бар, яшьләрчә эшләргә мөмкин. Татар яшьләре шәп, безнең алар менә дигән проектлар чыгаралар, ләкин нишләптер шушы проектларның бөтен халыкларга таралып китүе, бөтен төбәкләргә таралып китүе һәм тормышка, милли үзаңга тәэсир итүе, татар теленә чынында нәтиҗәле тәэсир тарту һәм китаплар, газетлар, телевидениелар, тапшырулар, кинолар белән, Татарстан белән кызыксыну булсын дигән шундый бер зур теләк белән башлап җибәрәбез. Бу бүгенге сөйләшүне. Иң кадерле, иң газиз темалар дисәң, әлбәттә, узган атнада Алтын Урданың 750 елгы буенча конференция булды. Ватаным Татарстанда шул турыда мәкалә бар, аны карагыз, табыгыз да карагыз, интернеттан табыгыз шушы Ватаным Татарстанның калын номерын, һәм анда сез күрәсез Рафаил Хакимов белән Илнур Миргалимовның рәсемнәре һәм шушы Алтын Урданың тарихы турында язмалар. Әлбәттә, бу турыда tataraved.rf дигән сайттан сез табып та укый аласыз, кызыклы әйберләрдә белә аласыз. Ләкин хәзергә шушы дәhшәтле көчтән котылыр өчен, наданлыктан котылыр өчен
һич югы белергә тиеш. Ни өчен ул без йөзләрчә галимнәрнең Казанда, Алтын Урда турында сөйләшүе һәм тарихта инде игенең булмавы, татарларның, монголларның измәве турында инде рәсми Мәскәү галимнәре таныды. Инде вакыт татарларның үзләренә дә белергә иде моны. Мәдәни җомга газетында анда да сенсацион хәбәрләр бар. Сенсацион дип әйтәбез инде, милләт өчен кирәкле. Дин әһелләре форумыннан язма Назира Рәхмәтуллина язган, аңа игътибар итәргә кирәк. Табыгыз да, әгәр дә шул дәһшәтле көчтән кутыласыгыз килсә, укыйсыз инде. Балалар татарча әсәрләр укыймы? Китап, проза, шигърият. Әлбәттә көләчәкләр. Римзил абый, нишлисез сез? Нигә без клип карыйк? Балачага ничәгәне укып матарсын? Шулай да шундый кызык бит. Бәлки кемдер балалар китабын укыйдыр. Бәлки шигырын укыйдыр. Бәлки әкиятен яратадыр. Бу турда бик җитди сөйләшү булган. Һәм балалар татарча әсәрләр укымый дигән сорауга җавапны шушында эзләгәннәр. Сезгә кала Сөембикә Кашапованың мәдәни җомгадагы шушы язмасын укып кына чыгарга күзегезне авыртып укыгыз, рәхим итеп. Татарстанның тарихы турында да белергә бит. Монсы да инде ул дәһшәтле көч инде шушы аны белергә теләмәү. Чөнки күпләр әле моны сез беләсездер. Олуг Мөхәммәд кем ул? Ул Казан ханлыгын тәшкил иткән кеше. Татарстан дәүләтчелеге шуннан башлана дип языла. Дамир Исхаковның мәкаләсендә, аның белән әңгәмәдә Рәмис Латипов шушы турыда әйтә. Чыннан да нинди әкәмәт бу? Ничек булган бу? Олуг Мөхәммәд Алтын Урда империясы таркалып маташа. Казан ханлыгы төзелә. Олуг Мөхәммәд бар, аңа әле һәйкәл дә куелмаган. Ләкин бу тарих бар, моны да белергә кирәктер. Дамир Исхаков тарих фәннәре докторы, юкка гына бу турыда сөйләми, әлбәттә. Мин сер итеп кенә әйтәм, бу бик кызыклы һәм перспективалы тема. Ни өчен Казанда Олуг Мөхәммәдкә һәйкәл атлы тормаска тиеш, торырга тиеш, әлбәттә. Безнең тарихыбыз менә шуннан башлана. Ул Кремль, Казан кирмәне һәм Олуг Мөхәммәд. Тагын бер хикмәтле тема, Гайнетдин Әхмәров, ул укытучы, педагог, җәмәгать эшлеклесе, аның хезмәтләре беләсезме? Күпләрегез белми әлбәттә. Белмәсәгез, белә аласыз, теләп интернетны ачып та. Белсәгез, белгәннәргә сөйли аларсыз. Хәмзә Бадретдинның һәм Роза Корбанның язмалары бар. Бигрәк тә кабере билгесез, урамы юк дигән баш исемне игътибар итегез әле. Гайнетдин Әхмәров нинди шәхес? Аны да белмәгән кеше үзенең милләтен барлыгын белә микән? Гомумән ул татар микән? Зиялы микән ул? Һаман шул клиплар эзләп утыра микән? Бу атнадагы төп вакыйганы әйттем бит инде, Алтын Урда тарихы дип. Менә шул конференцияга карата китап чыгарылган. 100 экземпляр тираж белән, ул интернетта бар, Татаравия төп тарих институтының сайтында булырга тиеш. 100 битнең 28 битендә шушы тарих турында кыскача әйтелгән, чынында укый аласыз 28. Һәм аның тагы 95 битендә приложениялар, өстәмә документлар бирелгән шул тарих турында. Шул кадәр кызыклы бу. 28 биткә сыйган бит Алтын Урда. Белмәгәннәр белсен, һәм бу әле академик сүз. Казанның тарихы, татарның тарихы, дәүләтчелек тарихы шул кадәр кызык, һәм бу тарихка, бу мираска әлбәттә башка төрки халыкларда кагылалар, кул сузалар һәм үзләренеке дип саныйлар, санасыннар, уртак булсын әйдә. Алтын Урда тарихы шулай итеп кыскача да әйтелгән. Шуңа игътибарыгызны юнәлтәм. Табыгыз, укыгыз һәм бу турыда әле сөйләшүләр дәвам итәр. Шулай ук тагы шушы конференция вакытында күрсәтелгән Нач эль-Фарадис дигән зур китап. Ул китап шул кадәр калын, кызыклы. Бу китапны Мәхмүд әл-Булгари язган 1358 ел. Кемдә бар андай бер. Бу богословие, ягъни дин белеме буенча эшләнгән нәрсә, Коръәнгә нигезләнеп эшләнгән нәрсә. Бу Оҗмахка юл дигән китап матур итеп Мәскәү галимнәре тарафыннан эшләнгән, анда Рушан Аббасов. Бу китапка кереш сүзне Равил Гайнетдин Аббасов та эшләгән, һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та ярдәм иткән. Һәм аның гарәпчә китабы да бар, факсимилесе дә бар, һәм урысчага тәрҗемә ителгән өлеше дә бар. Менә карагыз, нинди өлешләр бит анда. Анда шарапны эчүнең зыяны турында да бар.
Онда бар масаюның үзен югары танауны күтәреп йөрүнең дә дөрес булмавы турында бар. Хәтта зина кылуның да кирәкмәгән эш икән турында бар. Һәм дини яктан да, кешелек ягыннан да тәрҗемә ителгән һәм урысчасы да бар. Гыйлемле кеше генә ул. Безнең чордан 650 ел элек төзелгән китапны укып, үзенең халкын, үзенең әхлагын, үзенең рухи тормышының үткәнен һәм киләчәген белә ала. Шулай булмаса, дәhшәтле көч, наданлык әлбәттә безнең йөрәкләребезгә кереп урнаша һәм яши һәм безне кешелектән чыгара. Бу процесс бара. Аңа даруын әйтәм инде. Гыйлемгә, мәгълүматкә омтылыгыз. Хәзергә сау булыгыз.